һәм без аның җырына хәзер кыздырабыз. Мин тәмле пешерә торган урыннарны өйрәнергә яратам. Мәсәлән, теләсәң инде фестивальгә килгәч, мин беренче чиратта ризык сата торган пешмагына барам. Ислах. О, менә бу авыррак шул. Алайса эш вариант итә. Әгәр дә миндер бер һөнәр белән 10,000 сәгать шөгыльләнеп чыксаң, син инде ул һөнәр остасы булып китәргә мөмкин. Яңа елга телевизор алган идек. Һәм шул көннән без гомумән кинотеатрга барганыбыз юк. Бөтен нәрсәне өйдә генә карыйбыз. Җыр белән ничек акча эшләп була? Сәлем, эфирдә Калет тапшыру. Бүген бездә бик хәтәр кунак Ильяс Гафаров. Ильяс, хуш килдең. Сәлам. Ильяс Гафаров. Күпләр аны Ittifaq группасы аша таный. Ул әле Yummy Music лейблын булдырган кеше дә. Татар музыкасының гадәттә альтернатив дип атала торган яңа агымы Yummy Music аша үтә яки үткән. Мин татарча сөйләшәм акциясе, тагын әллә никадәр фестиваль, музыкаль спектакльләр, Тат Культ Фест, шуның ише барлык чараларда Yummy Music алда бара. Һәм һәр эшендә беренче чиратта сыйфатлы татар музыкасына омтыла. Сезнең принципларыгыз бармы? Берничәсен әйтеп китә аласызмы? Әйе, мин аларны принцип дип әйтмәс идем, ләкин шундый кайбер кагыйдәләр белән без яшәп киләбез. Мәсәлән, музыкага килгәндә, без бүтән чыгышларыбызны тере тавышта ясарга тырышабыз. Ягъни фонограмманы кулланмыйча, уен коралларын, җырчы тавышын һәм гомумән бүтән хәтта электрон коралларны да тере рәвештә уйнарга өндибез һәм үзебез дә шундый үрнәк күрсәтәбез. Мәсәлән, башка музыкадан тыш башка өлкәләргә килгәндә без Татарстанда, Казанда булган туып үсеп чыккан кызыклы проектлар турында безнең аудиторияга сөйләргә тырышабыз, дусларга тәкъдим итәргә тырышабыз, чөнки безнең башка өлкәләрдә эшли торган коллегалар да бик күп. Мәсәлән, театрда заманча театр ясаучы дусларыбыз, рәсем ясаучы талантлы дусларыбыз бик күп. Һәм без алар белән бик еш уртак фестивальләрдә күрешәбез. Мәсәлән, Тат Культ Фест кебек фестивальләрдә, Печән базарында, я менә паркларда уза торган фестивальләрдә. Без үзебез дә, мәсәлән, режиссер дусларыбызның спектакльләрендә, фильмнарында бик теләп катнашабыз. Безнең музыка Центурин театрында да уйный, Камал театрында да уйный, паркларда да уйный, һәм гомумән без нинди дә булса тәкъдимнәргә барыбыз да ачык. Соңгы арада менә заманча татар музыкасын хәтта Россия күләм фестивальләргә дә бик яратып кабул итәләр. Менә кызганычка каршы быел берничә фестиваль, Россиядагы берничә фестиваль ачыла алмады, чөнки хәзер ковид белән бәйле шикләнүләр артты. Ләкин аларны Дикая Мята кебек фестивальләргә, Урал Music Night һәм хәзер менә Мәскәүдә булачак Moscow Music Week кебек фестивальләргә чакырып торалар. Һәм без бик теләп андый чараларда катнашабыз.
bir gün yalğız bardik Oy ham sen, yol ham boz, su ham tuz Kuzga işler tula bardik Senin kebekler gene manga tuze ola Ey annem yuqa bir şılma Bütün kaygılarını jiyip uşuna Jiber uşsuna, jibelen koşsunlar Yaşlar terezelerin oşsunlar Sof hava jitmeyip kalerge Ede tırt yaşlarını jitkal öpkalerge Yılaklarını bir evde yaratmay Men Qatmay, bolmay, gün sayın bayram onlar Bizning quyoshli kunlar olda bir nigada qorama Shen kirpilar qo'shma yil oyoqlarga Ilgiz Tumashning qalg'iz qala Bo'ramning qushog'ida o'sgan bola Yeragina o'pka to'la Bo'ramlar qushog'i bek salqin bo'lar beton Жир белән ничек акча эшләп була? Біріншіден, сенің жырыңны кішілер көп етіп тыңласа, һәм ул жырны сен рәсми рәвештә музыкаль мәйданчыкларга салсаң, ул мәйданчыклар сиңа акча түли башлый. Икенчедән, синең жырың бәлки берәр фильмга эләгә ала, спектакльга, я рекламага, мәсәлән, телевидениедә уйный торган рекламага. Һәм иң киң таралган ысул ул инде үзеңә сәхнәгә чыгып, концертлар бирү, фестивальләрдә катнашу. Әгәр дә синең тере чыгышың кызыклы, сыйфатлы була икән, сине шундый чараларга чакырып, сиңа түләргә дә мөмкиннәр. Иң төп чыганаклар шулар. Син нәрсә яратасың гомумән музыкадан кала тагын? Мин әле тагын ашарга яратам һәм ашарга пешерергә. Ләкин минем өйдә ашарга пешерергә вакытым әле ни күп булмагач, мин тәмле пешерә торган урыннарны өйрәнергә яратам. Мәсәлән, теләсәң инде фестивальгә килгәч, мин беренче чиратта ризык сата торган пешмагына барам. Нәрсәне син эшли белмисең менә? Мин күп нәрсәгә өйрәнергә теләгән идем. Мәсәлән, хәзерге вакытта анимация бик зур урынны алып тора. Ягъни теләсәң ди рәсемне хәрәкәткә китерү, аңардан я мультфильм, я берәр клип ясау осталыгы миңа бирелмәгән, мин аны әле һаман да өйрәнеп бетерә алмыйм. Ләкин безнең танышлар арасында мондый эшкә оста кешеләр бар, һәм без алар белән бик рәхәтләнеп хезмәттәшлек итәбез. Хәтта менә Джуна төркеменең соңгы клибы ул Мәскәүдә яшәүче яшь аниматор, дизайн мәктәбендә эшләүче бер кыз иҗат иткән тулысынча рәсемнән ясалган анимацион клип. Яраграк миннән Мин көнәм көн Сиңа якынрак Сул җилкәмә кагылады тыным Давылларны кичәм сабыррак Син көнәм көн Җаемрак миңа Мин көнәм көн Сине кашарак Менә фана Ямшакта писам Һәммәмезләр монда Кашабрак Ильяс, әмінә син музыка тыңлысың бит инде төрле музыка. Нәрсә тагын менә 5 синең өчен иң текә җырчылар хәзер төркемнәр җырчылар мы? Быел чыккан җырчылар. Менә үзең ничеклисең шулай? Менә безгә тәкъдим ит әле тыңларга. Татар музыкасыннан мин, мәсәлән, Мубайны тыңларга тәкъдим итәр идем. Чөнки аның турында әле бик күп кеше белми. Ләкин аның интернетта язмалары бар, һәм алар күпчелек кеше белгән татар җырларыннан бик нык аерыла, бик үзенчәлекле яңгырый. Чит ил артистлары арасында миңа
Гомумән бик күп илдән бик күп төркемнәр ошый, мәсәлән. Менә син аны каян табасың, ничек ул төркемнән ничек карап барасың, алар яңалары чыган, ничек торам син? Мин сыйфатлы музыка турында язучы журналлар укыйм. Ну, алар күбесенчә инде хәзер интернетта чыга. Нинди журналлар яза ул турда? Мәсәлән, инглиз телендә чыга торган Pitchfork дигән бик авторитетлы журнал бар. Алар ел сайын яңа исемнәр ачып килә һәм аларның рецензияларын бөтен дөнья укый, аларның язган әйберләрен бөтен дөнья бик игътибар белән күзәтеп бара. Аннары Tiny Desk дигән YouTube проект бар. Ягъни алар кичкенә генә офиска бик зур йолдызларны чакырып, аларны акустик рәвештә уйнаталар, аларның музыкантлар белән чыгышларын видеога төшереп, аудиога яздырып, YouTube'ка салалар. Анда бик күп кеше белгән, бик танылган җырчыларны күреп була, һәм алар үзләренә хас булмаган шундый дуслаша квартирник дип атыйлар инде, шундый форматта чыгыш ясыйлар. Аннары рус телендә чыга торган журналлар бар. Алар арасыннан, мәсәлән, Родной звук дигән ул инде журнал түгел, ул гомумән интернет проект. Аларның Телеграмда бар, ВКонтактеда үз битләре бар. Алар Россиядә чыга торган кызыклы музыка турында язалар, һәм аларны бик күп кеше укый. Шулай аларның тәкъдимнәренә күп кенә профессионаллар кулак сала. Мубай дидең тагын дөртәү. Рус телендә иҗат итүче төркемнәрдән миңа, мәсәлән, соңгы вакытта чыккан Хадындадын дигән төркем ошый. Алар шундый җиңел генә инди-поп жанрда уйный, ләкин аларның музыкасы да, текстлары да бик үзенчәлекле. Аларны бер тапкыр күргән, тыңлаган кеше аларны һичшиксез истә калдырачак. Мин һәр вакытта Kanye West'ның альбомларын көтеп торам. Ул чыгарган һәр бер альбом ул үзенә күрә дөнья сәнгатендә зур вакыйга булып санала. Чөнки соңгы альбомны ул гомумән дини темага багышлаган һәм үзенең киләсе альбомын ул әнисенә багышлап иҗат итә. Һәр бер яңа чыккан альбомы аның үзенең темасы белән кызык. Быел бөтен дөнья бер төрек телендә җырлаучы төркем турында бик күп сөйли. Аларның исеме Алтын гөн. Алар үзләре Нидерландыда тора, ләкин барысы да төрекләр, һәм алар төрек телендә шундый бик кызыклы заманча музыка уйный. Һәм алар кинәт кенә бөтен дөньяда бик популяр булып китте. Шулай ук интернет ярдәмендә. Уйлыйсыңдыр, я Ходай, каян гына әйт әле. Килеп төште башыма бу интернет жүләре. Көне буе утыра, ул санагы артында. Айга 2000 тәңкә, ала мискин кулына. Бүтән хәлем калмады, бу тормышка чыдарлык. Бүләк булсын әле сиңа безнең бәхет җырлары. Мин бәхетле гомергә, чиксез гашыйк бер егет. Үсә Казан, үсә мин, йолдызларга үрелеп. Текә продюсер булгач, искә алырсың мине. Бер сугылып та китәрмен тимер аттымны җигеп. Бәлки син мине әмма дә ләкин һәр кем сизә дөресен. Миңа кирәкми дөньяның көмеш алтыны, әмма үзең сорасаң учларыңа салырмын. Мин әйтәм, бәлки син мине күрмәссең, әмма дә ләкин һәр кем сизә дөресен. Миңа кирәкми дөньяның көмеш алтыны, тик син генә ялмайсаң, мин бәхетле булырмын. Менә сез дә игътибар иткәнсездер инде. Иттифак, серләү хәсес, шундый иске сүзләр, кем татар филологиясендә укыган, һәм шундый бирем әзерләгән идем мин сиңа. Мин шундый махсус Тукайның шигырьләреннән генә алдым. Шундый иске сүзләр, иске дип алар безгә кергән сүзләр гарәптән, нәрсәдән. Һәм бәлки әйткәч үк синең тәрҗемәсен әйтерсең татарча. Чынлыкта менә без бүгенге кешеләр аңлый торган ничек була икән. Алай булмаса, 3 вариант бирәм, берсен сөйләп аласың шулай. Әйдәгез. Ислах.
ислах. О, менә бу авыррак шул. Алайса, үч вариант Әйе. әйтәм. Бер катлылык, сындыру, реформа. Реформа. Әл-ислах. Әл-ислах дигән гәҗит чыккан иде һәм ул гәҗит шундый яңа буын Яңа фикерләр ие. татар мәгърифәтчеләрнең шундый мәйданчыгы булып торган. Бу 20-нче гасыр башында. Тәрәккый. Ой, менә шулай вариантсыз мин Давай вариантлар әйтәм. аның Алайса, тәрҗемәсен вариантлар әйтә әйтеп барам. Революция, финал, прогресс. Тәрәккый. Минемчә ул бәлки прогресс дигән атадыр. Әйе, прогресс. Менә бит мөддәт, май язгыч, срок, медаль. Мөддәт гомумән беренче тапкыр ишетәм. Мөддәте тулгач диләр, мөддәте тулгач. Ну, димәк срок дигән. Әбел Хаят. Тормыш җыры, тереклек суы, галәм әйләнеше. Әбел Хаят. Әбел Хаят, ну Хаят ул тормыш дигәнне аңлата инде. Әйе. Тормыш җыры, тереклек суы, галәм әйләнеше. Сез нәрсә уйлыйсыз? Дөресен генә әйткәндә барсы да туры килә инде моңа. Барысы тереклек суы монда. Барысы да шу. Алайса, моның белән таныш булмагандыр. Мөхтәбәр. Күренекле, ялкау, үрнәк. Мөхтәбәр кунаклы, мөхтәбәр кеше. Мөхтәбәр. Беренче вариант ни диде? Күренекле. Күренекле булырга тиеш. Әйе, күренекле. Кулчабык мышын. Тагын калды. Әтрaf. Күк, тирә-як, җир асты. Әтрафында диләр. Беренче тапкыр ишетәм, ләкин минемчә ул тирә-якны. Әйе, без тапкыр ишетмисеңме? Әйе, канда бар инде. Һәм тараф дигән сүз бар әле, алар охшаган. Әйе, ул гарәпчәдәндер, ул бер ижик. Тагын бер сүз калды. Тәгам. Сумка, базар, азык. Ну, татар телендә тагам дигән сүз бар, ягъни Тәгам. Тәгам. Әйе. Ләкин ул тагу сүзенә Бу тәгам җыям дип әйтәләр әле. Тәгам җыябыз дип әйтәләр. Тәгам җыяды. Шулай яраткан сүз түгел. Нинди вариантлар бар? Сумка, базар, азык. Бәлки азыктыр. Әйе, менә бит. Сезгә нык тәэсир итә торган фикер, шәхес һәм фильм. Бер дахи шәхес әйткән фикерне бүген әйткәнем бар. Әгәр дә ниндидер бер һөнәр белән 10 мең сәгать шөгыльләнеп чыксаң, син инде ул һөнәр остасы булып китергә мөмкин. Тәэсир иткән шәхес. Безнең мәктәптә рус теле һәм әдәбияты укытучысы бар иде. Гүзәл Динаровна. Һәм без аның белән гел рус телендә аралашып йөрдек. Ләкин ул бик көчле укытучы, ел укытучысы, исеменә лаек булган кеше, һәм ул рус әдәбиятына бездә бик көчле мәхәббәт уятты. Ләкин көннәрдән бер көнне без аны татар теле укытучысы белән чиста татар телендә сөйләшүен күргәч, бу безнең өчен тулаем шок булды. Чөнки ике телдә шулай камил сөйләшүче кешеләр безнең тормышта әз очраган иде. Һәм без чыннан да менә кеше әдәбиятка, телгә шундый мәхәббәт белән яшәгән кешеләр, алар өчен нинди телдә сөйләшү проблема түгел, алар татар теленә дә, рус теленә дә камил сөйләшә ала икән дигән фикергә килдек һәм киләчәк, алга таба да бу безнең өчен ниндидер үрнәк булып калды. Ягъни син дусларың арасында татарлар күбрәк булса да, руслар күбрәк булса да, инглизләр күбрәк булса да, син аларның һәрберсе белән аларның туган телендә камил сөйләшә, аралаша белергә тиеш. Фильмнар ел сайын ниндидер
көчле фильмнар чыгып тора. Соңгы арада мин гомумән бик күп фильмнарны карыйм, чөнки без яңа елга телевизор алган идек. Һәм шул көннән без гомумән кинотеатрга барганыбыз юк. Бөтен нәрсәне өйдә генә карыйбыз. Гомумән Россиядә бик күп яшь режиссерлар барлыкка килде һәм аларның фильмнары дөнья күләм фестивальләрдә катнаша. Менә мин безнең илдә иҗат итә торган яшь режиссерларны карарга яратам. Аларның фильмнары олы яшьтәге режиссерлардан бик нык аерыла. Аларның ниндидер дөньяга карашы бөтенләй башка һәм мин аларны тәкъдим итәр идем. Мәсәлән, Канн фестиваленә эләккән режиссерларны карарга әлбәттә кирәк. Хәтта Каннда безнең якташыбыз Айдар Шарипов оператор буларак бер елны эләккән иде. Ягъни ул Казакъстанда иҗат итүче режиссер белән берлектә казак телендә фильмны төшергән иде һәм гомумән менә Россия һәм СНГ илләрендә хәзерге вакытта яңа кинематограф, яшьләр кинематографы бик нык үсә бара. Мин яндырам янып өлгермәгән күзне, туйдым җиткән бүлдермәсен бүтән безне. Янымда сибәли безне көткән яңгыр, син югалдың, миннән ясап бер уч камыр. Коткашу яралыр, сиңа барыбер бүтәннәр, яндырыр вакыты да табылыр, ләкин көзле минем чәчемдә аппак кар, бәлки синең йөрәгеңдә дә миңа урын бар. Сибелә яфраклар, күмеп йомшак эзен, катып калды төндә минем әйтелмәгән сүзем. Төтен кочагында кемдер авыр суый, чөнки синең белән мине тоташтырып булмый. Сибелә яфраклар, күмеп йомшак эзен, катып калды төндә минем әйтелмәгән сүзем. Төтен кочагында кемдер авыр суый, чөнки синең белән мине тоташтырып булмый. İlyas абый, балагызга нинди киңәш бирер идегез? Ашар алдыннан кулларны юырга, аннары олыларга урын бирергә, таныш булган кешеләр белән дә, таныш булмаган кешеләр белән дә исәнләшергә. Сине шулай тәрбияләделәр, әйме? Ул гомумән теге кешеләр арасындагы мөнәсәбәтне ничектер җылыта, кәефне күтәрә һәм менә чит илгә эләккән вакытта без һәр вакытта шаккатабыз. Анда кешеләр барсы да бер-берсенә елмаеп йөри. Таныш булмаган кешеләр белән очрашканда да алар синең белән исәнләшә һәм ул гомумән менә атмосфераны ничектер уңай якка бора. Мин дә арабызда шундый кешеләр күбрәк булуын теләр идем һәм барсына да шундый киңәш бирер идем. Сиңа кайда иң рәхәт менә, син кайсы урында сиңа иң рәхәт? Беренчедән табигать, безнең бакчабыз, я булмаса берәр Идел буенда, я берәр күл янында, миңа бик рәхәт. Мен су янында рәхәт. Без үзебез дә инде менә Казан уртасында безнең су янында яшибез. Аннары чит илгә килгәндә миңа Скандинавия, Прибалтика илләре бик ошый, чөнки аларда ниндидер шундый пөхтәлек бар, кешеләрнең көнкүреше ничектер башкачарак төзелгән. Инде Россия буйлап йөргәндә миңа тарихка бай шәһәрләр ошый. Минем күп кенә Россия шәһәрләрендә булганым бар һәм мин һәр вакытта аларның тарихи үзәкләренә барырга тырышам һәм аларның тарихы турында күбрәк белергә. Ләкин әлбәттә менә Казаныбыздан да матуррак шәһәр әле очратканым юк иде. Рәхмәт сиңа, Ильяс, килгәнең өчен. Бик рәхәт булды синең белән. Әле бик озак сөйләшеп була, музыка турында әлбәттә әле сөйләшә башламадык та кебек.
Бүгінге қалет тапсыруы тамам. Қошығыз. Bizden şunday şepski, zamança tatar muzikası var iken. Nu İlyas abi, respekt sizge. İlyas abi, keliyoguz için zor rahmet sizge. Sizga rahmat. Siz cemaat bizge qo'shilasiz.